Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Аның исемен ишетүгә күз алдына зифа гәүдәле, янып тора торган кара күзле, шаян телле ханым килеп баса. Өлкәнрәк буынга ул оста конферансье буларак яхшы таныш булса, бүгенге заман вәкилләре исә аны үз проектлары авторы буларак белә. Аның кебек кешеләр турында тынгы белмәс җан дип әйтәләр. Боз өстендә учак ага, Әй, төнге ялкын, Икебез ике ярда булгач, Язгы җил дә салкын. Бары бер рәхәт сәбәп чыкты. Бер кузгалырга, ике яр яклап булса да, бергә барырга. Агабыз, без йөгерәбез, утка кул сузып. Розалия Закиева туган көне, күркәм юбилей иртәсендә студиябезнең кунагы. Рузалия ханым, хәерле көн, исәнмесез. Хәерле көн, барыгызга да хәерле көн, рәхмәт. Чын күңелдән без сезне тәбрик итәбез. Бүген шундый зур вакыйга, сезнең матур юбилеегыз. Сез аны безнең белән бергә уртаклашып, студиябезгә кунак булып килгәнегез өчен зур рәхмәт белдерәсебез килә. Рәхмәт үзегезгә, рәхмәт чакыруыгыз өчен, рәхмәт зурлаганыгыз өчен. Рузалия ханым, гадәттә хатын-кыздан яшен сорамыйлар. Ә сез үзегезнең яшегезне яшерәсезме һәм бу мәсьәләгә ничек карыйсыз? Юк, юк, яшермим. Миңа 25. Теге караган каядыр тегендә ишек артында калдырдым. Ага. Шул. Миңа шулай. Әйе, сездән үрнәк итеп алырга кирәк булыр әле менә бу җавапны. Чыннан да бик матур. Сезгә, димәк, 25 яшь. Яшереп булмый, яшермим. Мои года, мои богатства диләр. Байлыктыр инде. Әмма Әйе. Яшь әле яшь. Сез белемегез буенча актриса. Менә бу һөнәрне сайларга сезне нәрсә этәрлек итте? Менә мин ничек дип әйтергә, сентябрьнең бер яңгырлы кичендә театр училищесына укырга кердем. Мин 26 сентябрь иде ул. Минем бик нык диктор буласым килгән иде. Мин 4 ел Казан театр училищесында диктор булырга хыялланып укыдым. Мин менә синең кебек Эльза менә шулай итеп утырып, име, хөрмәтле телевизор караучылар, сезнең игътибарыгызга хәзер концерт яки нәни балалар сезне әкият тыңларга чакырабыз. Безнең программабызда әлли бәлли бәй тапшыру дип тә шулай итеп эшләргә дип мин 4 ел укыдым театр училищесында. Менә шулай итеп матур гына иттереп утырып, әйме, диктор булырга. Дикторга конкурстан бәйгедән мин узмадым. Бу 81 ел иде. Илфат Абдрахманов менә диктор булды. Илфат белән без театр училищесын тәмамлаганнан соң җитәкләшеп филармониягә килдек. Безне филармониягә чакырдылар. Филармониядә теге башта карыйлар бит аукцион кебек. Ни кызлар без барыбыз да басып тора идек. Без филармоническая группа 9 кеше. Шунда ни Римма Ибрагимованың ире Равиль Яковлевич Таишев әйтеп карады да, вот эту девочку возьмем дип миңа күрсәтте. Иң матуры мин идем. Сез хәзер дә сөбханалла бик матур. Иң матуры мин идем. Килдем филармониягә, филармониядә күп еллар эшләдем. Аннан соң үзем генә эшләдем. Үзем генә аерым-аерым концертлар шул Ачыла нурлы китап битләре дигән әдәби музыкаль концертлар белән гастрольләрдә йөрдем әле мин. Аннан соң мин балалар өчен мәктәпләрдә көненә бер авылдан икенче авылга дүртәр концерт эшләп йөрдем. Балаларга мәктәпләрдә анда 50 минут концерт, бернинди музыка, микрофон да юк, бернинди музыкант та юк. Анда Кандалый да, фольклор әсәрләре, Мөхәммәт Мәһдиев әсәре, Пушкинны русча сөйләп, татарча, татарча сөйләп Пушкинны, русча әкиятләрен, Габдулла Тукайның башка әсәрләре бик күп. Менә шундый программа. Бер программа, ике программа хәтерлим, икенче программада әлеге дә шул менә шу бөтен сценарийны, бөтен әсәрләрне әзерләр өчен. Мәхмүт Галәүнең болганчык елларыннан 15 минутлык әсәрне мин сәхнәдә эстрада концерты. Хәзер бит андый нәрсә юк. Тамашачы кабул итә торган булган, димәк. Кабул итә, тыңлый әле ул әсәрне, аннан соң, әй, теге мулла турында сөйләмәдегез. Шуны тыңларга килгән идем, ди. Мин аптырап киттем. 15 минут, 15-әр минут иде чыгышларым. Габдулла абый Шамуковта укыдык без. 4 ел. Тәмамлаганнан соң, филармониядә эшли башлагач, Аның, күрәсең, сәхнәдә нинди репертуар кирәк, каян чыгарга да белми идек башта. Мин килдем Габдулла абыйга. Габдулла абый, Габдулла абый инде безнең авырый иде, шул сентябрь урталары иде. Шунда Габдулла абый зур бокал белән чәй чыгарды апа, имә хатыны. И шунда Габдулла абый әйтте, язучылар янына бар. Шагыйрьләр белән таныш, язучылар белән таныш. Синең һәрвакыт репертуарың булыр. Язучылар, шагыйрьләр белән бигрәк тә кемнәр белән дус булдыгыз? Мин иң дус идем, иң башта Зөлфәт абый. Зөлфәт абый белән ялгыш кына без таныштык. Зөлфәт абыйның ниемдә таптым да, сезгә дә укып китәсем килә. Созвездие Сөембикә, менә Сөембикә бәетләрен әзерләргә ярдәм иткән иде ни Зөлфәт абый. Бик матур иттереп авторский бүләк иткән китабын мин сезгә дә укып китим әле, тамашачыларыбызга да мактаныйм. Розалия, поставь на колени перед собой восторженного зрителя. Я буду среди них. Зульфат, 10 октябрь, 88 ел. Сез әле, Рузалия ханым, балалар өчен беренче чыгарылган, татар телендә чыгарылган кассеталар авторы да, дисклар авторы. Монда бөек Габдулла Тукайның 15 әсәре тупланган. Аның музыка җитәкчесе Сәгыйть абый Хәбибуллин, музыкаль редакторы Мөнирә Мазунова Хәбибуллина. Гомумән, Мөнирә турында да әйтәсем килә. Әни кайчандыр аннан соң бик кызык бер ба, композитор Батыр Болгари, Луиза Батыр Болгари очрады да бик шаккатып, бик мактап кассетаны, аудиокассетаны бик гаҗәпләнеп, мин аны сатып алдым. Уннымы, егерменеме ди, Америкага җибәрдем ди. Менә шундый матур бер аудио кассета бу. Бик матур язмалар. Монда шундый безнең классик композиторларыбыз монда. Әнвәр Бакиров та, Нәҗип Җиһанов та, Фәрит Яруллин да, Шүрәле балетыннан, Су анасыннан бик күп гаҗәеп музыкалар яңгырый. Менә аның редакторы, кабатлап әйтәсем килә, Мөнирә Хәбибуллина. Мөнирә белән без бик күп шактый әйберләр, телевидениеченнән шактый күп әсәрләр әзерләдек. Күп әлли-бәллиләр эшли идем мин. Бик ярата идем. Мин алар күбесен мин күреп тә өлгермәдем. Язабыз да, мин гастрольгә чыгып китәм, гастрольдә йөрибез авылдан авылга. Авылда әбиләр дә, бәбиләр дә миңа Әлибәли апа килгән, Әлибәли апа килгән дип бөтен авылга, әйме. Мин башта аңламадым, аннары соң әйтәм, ә әкиятләр белән нитәләр. Бәйле, бәйләп искә төшерәләр инде. Менә шундый матур, матур замана иде. Минем иң зур хыялым иде Габдулла Тукайның Исемдә калганна, калганнар дигән әсәрен, прозасын аудио язарга. Ул озын әсәр. Аны бик каты кысып, анда берничә әсәрен кертеп, анда хәтта нинең Абдулла Тукайның Таян Аллага дигән мөнәҗәт дибез инде, мөнәҗәтендә Эй бәһале, эй кадерле, эй кадерле яшь бала, кодрәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага дигән менә шундый матур-матур әсәрләрен дә кертеп, шуны 17-ме, 18-ме минут бара. Мин там һәм башка шигырьләр монда русча да, татарча да. Шулай ук Шүрәле русча, Су анасы русча. Рузалия ханым, менә бу сез әйтеп киткәннәр, болар үткән гомерегезгә кагыла күбрәк, әйеме? Ә бүгенге көндә без шулай ук беләбез, сез бик актив, иҗади тормыш белән яшәп ятасыз. Бакый Урманчыга багышланган проектлар, бу сезнең соңгысы. Тамашачы кайчан күрә ала аны? Тамашачы аны күрер, мин уйлыйм, аны җәйләрдә без аларны чыгарбыз. Без үземнең проект инде. Аның ул галерея, Хәзинә галереясы Бакый Урманчы дип атала. Бакый Урманчының башта шигырьләрен сәхнәдә башкарып, менә мин әйтеп китәсем килә, һәрвакыт репертуар туплап, репертуар туплап, мин юлыктым Бакый ага Урманчының шигырьләренә. Мин аны шактый концертлар да башлап җибәрдем, пирамида сәхнәләрендә дә башкардым. Шуннан соң, шуннан соң менә үзеннән үзе килгән идея картиналарын зур экраннарга чыгарып, анда хәзер теге нидә фишка диләр, димә, фишка. Безнең берничә картина хәрәкәткә килә, җанлана. Аннан алда әле минем документаль фильм мин эшләгән Вафирә Гыйззәтуллинага багышланган. Вафирә апа Гыйззәтуллинага багышланган. Без аның белән хәтта Казан кинофестивалендә дә, мөселман кинофестивалендә катнаштык. Имә бик матур булды ул. Хәзер мин уйлыйм, Бакый ага Урманчыга багышланган шушы фильмда безнең зур экраннарга чыгар дип, минем бар хыялым шул. Өметегез. Өметем. Рузалия ханым, менә бу сезнең иҗади юлыгызны алсак, кайсы вакытны иң уңышлы дип әйтер идегез сез? Сезнең күзлектән чыгып. Барысы да. Барысы да, бүгенгесе дә. Мин, минем үземнең YouTube каналым бар. YouTube каналымда мин шундый бер рубрика алып барам. Аны миңа шагыйрә, шагыйрә Таңчулпан нитте, тәкъдим итте. Башта мин болай уен уен көлке белән генә башлаган идем. Анда шигърият аша тарихны барлыйбыз. Ул менә кечкенә генә 3-4 минуттан махсус төшерәбез әйме. Анда әйтик, игътибар итегез, менә бер тапшыруында, бер роликта тукталасым килә. Тинчурин паркы дигән. Тинчурин паркы. Тинчурин паркында безнең һәр базар көн базар кайный. Шулай бит. Әйе. Мин анда еш йөрим, анда тарих, анда Библия, анда бик гаҗәп Библия янәшәсендә комган. Монда программа коммунистической партии дигән китап янында тагын ниндидер күгәреп беткән кадаклар. Менә шуларны, шуларны минем бик нык төшерәсем килде. Шуннан соң Рифат Сәлахов дигән безнең шагыйрь, яз мәтәм шигырь, яз шигырь, шуны төшерәбез. Зинһар өчен ел ярым йөрдем. Рифатка шалтыратып, кача. Рифат трубкасын алмый. Аннан соң әйтә, Рузалия апа, килеп утырыгыз әле яныма, ди. Рузалия апа, килеп утырыгыз, бергә язабыз, ди. Бергә язабыз, ди. Мин бит бергә язабыз. Килеп утырдым, шулай иттереп, бик матур шигырь язды ул. Ассызыклап сезгә сөйлисем килә, Казанский король чая. Анда мин теге интернетта казынып, кайчандыр анда 30 ел элек бәетләр әзерләп, менә Симбикә бәетен анда концертлар өчен бер мөнәҗәтләр әзерләгәндә чәй турында бәет күңелемдә калды. Ул минем гел күңелемдә йөрде. Шуннан соң мин интернетта караганда, безнең бит чәй продукциясе элек-электән кибетләр булган, име чәйләр бездә җитештергәннәр. Әхмәтҗан Сайдашев дигән килеп чыкты. Әйтәм, бу туганы түгел микән Сәлих Сайдашевның? Юк, ләкин ул шундый миллионер, гаҗәеп искиткеч динамичный бизнесмен бүгенге ни белән булган. Менә аның үзенең утары да хәзер дә исән. Нариман урамында 62 йорт, игътибар итегез. Димәк, менә аз гына шушы утар турында сөйләп, Әхмәтҗан Сәйдәшевны искә алып, аның шәп бизнесмен булуы турында бик күп меценат. Аннан соң китәбез шул чәй бәетенә. Тагын әйтәсем килә, миңа бик күп ярдәм итә улым. Улым Лариса Шипицкая, режиссер, ни ди, Андрей Тарковскийга. Ә минем улым бар. Мин Андрей Тарковский әйтә. Әлбәттә, ди, ничек инде улың, улың була торып, шундый матур фильмнар төшермәскә, ди. Әлбәттә, һәрбер, һәрбер тапшыруында, һәрбер роликта безнең милли сәнгатебезнең энҗе бөртекләре. Менә ике җилдә. Анда Илдар Юзеевны да эшләдем мин, Илдар абыйны да анда карап үтегез. Энҗе бөртекләре. 3-4 минутта сез шундый мәгълүмат аласыз, шундый әсәр тыңлыйсыз сез. Гаҗәеп, миңа кызык. Миңа калса, беркемне дә болай битараф калдыра торган түгел алар. Мин шуны дәвам итәргә. Хәзер мин тагын берничә язган, алар монтажларга кирәк. Анда берсе Зөлфәт абый шигърияте буенча һәм Марсель Галиев. Аннары әйтәсем килә, менә шул шигырьләрне, репертуарларны әзерләр алдыннан мин театр училищесында укыйм. Мин театр училищесында укыйм. Мин дәресләргә йөрим анда. Бүгенге көндә дә дисезме? Әйе. Мин аларны барысыннан да Мөдәррис абый Әгъләмовның, Зөлфәт абыйның барысын да Инсаф Абдуллага дәресләргә йөрим. Инсаф мине утыртып каршысына бөтен әсәрләрне, бөтен шигырьләрне, бөтен проза әсәрләрен, менә чыккан әсәрләрне барысын да аның белән репетиция ясап, менә мастер-класс бирә. Камилләшер өчен бер вакытта да соң түгел дип әйтмәкче буласыз. Менә мин аңа бик рәхмәтлемен. Һәм тагын бер концерт турында әйтәсем килә. Үткәннәр сагындыра. Анда берничә концерт программасында мин катнаштым. Соңгысында ассызыклап сезгә әйтәсем килә, бик матур әсәр укыдык, без анда башкардык. Аны шулай ук Мөнирә Хәбибуллина әзерләде музыкаль бизәлешен. Шулай ук күптәннән уйлап йөргән Фатих Әмирханның моннан 100 ел элек язылган Чәчәкләр китерегез миңа дигән эссе. Мин аны берничә мәртәбә ул кыскартып, мин аны күпме әзерләргә тырыштым, мин аны ятларга, ятлап булмый, керми, булмый дим инде. Шуннан соң Мөнирә белән утырдык. Үз музыкасын уйнап җибәрде рояльдә. Миңа ятлыйсы да кирәкмәде. Ул шунда ук минем күңелемдә калды. Ни. Аннан соң скрипка кушылды. Марат Аюпов безнең атаклы атаклы музыкантыбыз. Менә шулай ук бик матур әсәр, чәчәкләр китерегез миңа, Фатих Әмирханның. Менә шундый ниләр. Кайчандыр планга ниткән, хыялланган әсәрләрне, кайсыларын мин кайтарып бүген чыгарам сезгә. Шуңа күрә сезгә күңелегезгә бер матурлык өстәсен. Сүз, шигърият, сәнгатьчә, сәнгатьчә сөйләм. Бик матур. Элек бит ул бар иде. Сезнең кебек шәхесләр булганда, бәлки чыннан да сүзгә карата мөнәсәбәт үзгәрер. Сез менә шушы сәнгатьне матур итеп шигырьләр укуны, конферансье шулай ук һөнәрен кире кайтарырсыз дип ышанасы килә. Рузалия ханым, ә үзегез өчен иң зур бүләк, менә бу туган көнегездә, күркәм юбилеегызда нәрсә булыр дип уйлыйсыз? Ой. Бүләк, нинди бүләк? Һәр көне бүләк. Ни, бакадан сорыйлар икән. Син нәрсә гел очам да очам дисең, канатларың юк бит. Аңа канатларым булмаса да, минем идеяларым бар. Минем әле шундый бик күп идеяларым бар, шуларны тормышка ашырга. Анда ниндидер э, кризис, монда э, ниндидер авырлыклар, аларга карап утырырга ярамый. Алга, алга гына, алга гына әйтеп. Мин бик рәхмәтлемен э, беренчедән телевидение, Татарстан телевидениесе җитәкчеләренә. Фирдүс Ямалтдиновка бик рәхмәт, чөнки без Бакый Урманчыга багышланган бик күп чыгымнар таләп итте ул. Алга таба да эшләрбез дип өметләнәм мин. Операторларга, барыгызга да, редакциягә. Сезгә бик зур рәхмәт шулай итеп зурлап мине редакциягә монда студиягә чакыруыгыз өчен. Үзе бер бәйрәм. Үзе бер бүләк. Сез дә килеп, менә безгә дә, тамашачыларга да бәйрәм ясадыгыз. Шул хәл матур итеп сөйлисез. Чыннан да сез безнең өчен үрнәк булып торасыз, Рузалия ханым. Инде килеп бүгенге туган көн иртәсен безнең белән башлаганыгыз өчен сезгә бик зур рәхмәтләр әйтәсебез килә. Беренче чиратта без сезгә, әлбәттә инде, сәламәтлек телибез. Һәм инде менә бу иҗади канатларыгыз сынмасын, сыгылмасын, алар сезне һәрвакытта да бар тик үрләргә генә күтәрсеннәр иде. Шулай. Очрашып торырга язсын. Рәхмәт, затлы Якты сәхнәләр түрендә тагын Балкырга иҗат язсын. итә, балкырга иҗат итәргә насыйп итсен. Мин шулай догалар укыганда шуны сорыйм, барыбызга да, барыбызга да. Рәхмәт сезгә, бик зур рәхмәт. Әгәр дә бүген ниндидер матур сүзләр, күңелегезне күтәрерлек чыгышларым булса, Мин бик шатмын. Бүгенгә менә шулар. Бүгенге студиябезнең кунагы, танылган сүз остасы Рузалия ханым Закиева булды. Исән-имин булыгыз, очрашырбыз!